Ширеккөл паркында Идел буйы халыкларына багышланган «Древо жизни» мәдәни агарту проекты уздырылды. Тулырак Диния Нәҗметдинова сюжетында. Проектны Казан мэриясы һәм Татарстан халыклары ассамблеясы оештырды. Әлеге чараның төп максаты Идел буйы халыкларының туган телләрен һәм традицион мәдәниятен саклау. «Древо жизни» проекты аша Казан халкы һәм шәһәр кунаклары, фин-угор һәм төрки халыклар аларның тарихы, туган телләре, мәдәниятләре белән якынрак таныша алды. Проект 4 милләткә Мари, Удмурт, Чуаш һәм Мордва халыкларына багышланды. Мәгърифәти агарту проекты буларак бүген ул барачак, ягъни бер көн Мари мәдәниятенә, икенче көн Чуаш, өченче көн ләкин бер атна, икенче атна шулай бүленде. Проект исеме «Өч дөньяны илаһи, кешелек һәм үлгәннәр дөньясын берләштергән мифик символга тормыш агачына бәйле». Паркның нәкъ үзәгендә катнашучылар традицион костюмнар, декоратив гамәли сәнгать, традицион уеннар, Мари халкының уен кораллары белән танышты. Бәйрәмнең иң кечкенә катнашучылары өчен балачак аланы, әкият аланы майданчыклары да булдырылган иде. Спасибо, что вы к нам сегодня приехали. Диния Нәҗметдинова, Илдар Галиутдинов, Татарстан яңалыклары.